Укучылар, орта гасырларда сәүдә темабызның практик өлешен башлыйбыз. Беренче бирим. Таблицадагы бош урыннарны тутырыгыз. Аңлатма. Гильдия, термин сәүдәгәрләр берлеге, ганза, союз, ширкәт дигәнне аңлата. Банк зур суммадагы акчаны саклау урыны. Икенче бирим. Стәмә мәгълүматны укыгыз, төшеп калган сүзләрне языгыз. Җавап. Урта гасырларда ширкәү рибачылыкка каршы чыга. Христиан кешесе билгеле бер вакытка акча биреп торып, аның өчен процентлар алырга тиеш түгел. Барыбызныкыда булган вакыт белән сату итәргә ярамый. Өченче бирим. Истәмә мәгълүматны укыгыз һәм тарихи хаталарны табыгыз. Дөрес, җавап. Урта гасырларда Европаның күп кенә шәһәрләрендә яһүдләр җәмгыятьләре була. Яһүдләр христиан булмаганлыктан, христиан җәмгыятендә яшәү аларга бик җиңел булмый. Шуңа да карамастан, яһүдләр император яклауы астында тора дип исәплиләр. Ил башлыгы аларга кайбер истинлекләр һәм хокуклар бирә. Һәм шуның өчен яһүд җәмгыятьләреннән шактый зур салымнар җыя. Дүртенче бирим. Хәзерге банкрот сүзе итальян телендәге банкротто, ягъни вакыт эскәмия сүзеннән килеп чыккан. Тикшерү уздырыгыз. Аңлатмалы сүзлектән банкрот һәм банкротлык сүзләренең мәгънәләрен карагыз һәм аларның ничек килеп чыгуын фаразлагыз. Укучылар, урта гасырларда сәүдә темабызның практик өлеше тәмам. Онлайн дәресләрдә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.